الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cümbal günleri mübarek Allah Teala bakit sağadet getirsin. Her işi bizni Allah Teala'nın isimi bilen başlasak, durmuşu bizga bereket gelir inşallah Teala. Birbiri bizge iminlik dilesek, yani selam iminlik degen sözü o. Bizi biz de imin bulur biz. Иң birinci şey, şeytan vesvesesinden, ikincisi elbette durmuşu türlü türlü gelip çıkan meşakkat problemlerden. Allah سبحانه و تعالى بزگه هر وقت تا دا تنشلک ایمین نگم بیره انشالله تعالى نماز نم آخرن دا دا بز اللهم انت السلام و منک السلام دی بز یارا بم سین ایمین لک نبود روشیسم سین ایمین لک نبز گجیت کروشیسم دیپ الله تعالى گم bir yolda bolsınlar өчен, jemaat белән bolsınlar өчен, һәм шушы jemaat белән гыйбадат кылган вакытта күңеллере тынычлансын өчен дип җиткиргән. Дин улгымы мәннәрсә дигәндә, ул Алла Тагалының hükümlerин үтеп бу дөньяда да, ахирәтте дә бәхет шагыдатка ирешү. Нинди hüküm нәрсә ул дигәндә, шуның берәрәбендә buyurganlarında gıbedet diyen düşünce var. Gıbedet Allah subhanahu wa ta'ala'ya özünün kul ikenliğini kurs etip nindidir bir gəmel ütev. Namaz, yani ten gıbedeti, zikir, dil gıbedeti, şulayı gündü, zekat, mal gıbedeti. Ne şuşlar bilen biz Allah ta'ala'ya Uzi bizden bu işin gana Çünkü yol bu dünyada Ul birdi. Ол біздің көңілі бізіні кең әйтіп, бізге ислам нұрын көңілі бізге еңдерді. Әлбәтті ғибәдет Аллах Аспану Атәләнің қоршында бік ұлы нәрсі, бікірек тә ғибәдетлерінің ең ұлысы ұлда бұлса намаз. Мұхаммед салаллайы сәләм әлбәтті бізге шушы намазны үйретіп қалдырып, бірден булып, тұнышлық білен, бүтін түгел жеріне жеткіріп Аллаға тәләге мұрыжығат етуіні үйретті. Meşitlerini Allah Teala'ya ғибәдәт uğruna deyip Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bilgili. Lakin bugün gününde kıybır meşitler bahs meydanına hem indi gıbadet kılgan vakitte gıbadet kan indi şik kirde tırgan bir meydanğa evrilip gitti. Buna şunun bir Хат Ақсубай районы Яңаузи ауылы 1465-ші мәхәллә имамы Абзалеттин Камаловтан дейлә. Мұражағат тип тә қойылған әну. Құрметті дұс әфенді, сіздің телевизордан бағаз, жымға бағазын сүйлә өгізіні, мен әр вақыт шатланып күтіп олам. Шылық вақытта менегенә түгіл мәхәллі қортларын бұршыған бір килеп чыкты. Шуңа ачыклык киртәсе иде ди. Без элекдә хәзердә Абу Ханифа мәзхәбе буенча намаз укыйбыз. Әмма арабызда 3 яш кеше моңа хәзерге сөкүндә аерым күренеш кертеп, маташалар шуны китереп чыгардылар. Янәсе sünнәт намазлары үгә кайтып уку саваплы һәм хәйерлерәк дип фарзны тәмамлау белән бер нинди тәсбихны да вирдларында, дугаларында кылмыйча мәҗиттән чыгып китәләр. Мин иман бу qorata jamaqat menga ush olmaydi deb birdan buliq deb bir nechta marta bekis etsem de foydasi bulmadi indi nişik ishlarga aytirga tilagan shu shu sozim ellamin anglatib jitkira olmaymanmi tishli fatva olsun bire olmaymanmi eken shul turda sizning fikringizni bilasik keladi bu ko'rinish көп мәсҗитләрдә байда булды соңгы елларда. Ни өчен дигәндә, белгеле безнең галимларыбыз инде бу дөньядан китеп беткән иң беренче инде. Ингилаптан, деволюциядан соң ул әлбәттә күп генә галимларыбыз юкка чыккан, шушы дини институтларыбыз юкка чыгарылды. Без инде кашып-бусып юлларда окып, күңеллерында мәдрәсәләренә битерелгән каратыларыбыз, каршыкларыбыз саклап калган рәвештә безгә өйрәткән рәвештә шушылай алып барды һәм яңа бер сулыш кергәч чит елдан өзнеңә кара бер гылым дип әйтик мәгълүмат кайта башлагач төрле-төрле фикрләр кире башлады халыклар хаҗгаҗри хаҗда әлбәттә 6 миллионлап кеше җыела анда төрлеше төрле рәвештә укынар чөнки фикрий мәсьәләләр ул төрле-төрле мәсһәп мәсьәләләре төрле-төрле шуңа Her bir sahabem de yıldızlar gibi kaysısının ardından barsağız da odaşmazsız değil. Lakin cemaatten ayrılmağız değil. Bizim bir deki halık bir cemaat bulup Tatar Müslümanları Ebu Hanif'i meskabına çabışkanlar. Biz Allah'a teleke iman getirgen de Allah'a telekeğini Rabbim deyip tanıyım. Min ihtiqatta Allah'a teleke ima, inanğın iman getirgen mümindir Һәм sünнәт бу инша Әбу Ханифа мәзһәбиндәге күрсәтәлгән юлдан барам дип иман китеребез. Шушыңа күрә biz әлбәттә бабаларыбыздан, сахабеләрдән вакыт сахабеләр вакытыndan үткәлгән шушы юл белән барабыз. Әгәр дә без фарзлыгына укыйбыз икән, sünнәтләрне калдырып, әлбәттә бу дөрес булмый. Чөнки мәҗидә фарзны күн қысқа уақытында қайтып үлгіріп те болмай біріншіден екіншіден мұхаммед саллаллаху алейхи салам шошылай оқыған дейлер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның тоғыз комнатасы бола мәшіт қырыйында мәшіт білен бір үлеште ол өзі мәшіт болып саналған рәуіште Ул бір уақытта да мәшіттен шығып кетіп сүннет намазларын оқымады андай хәліні бір кімде испатлап кетіріп аның үзеннең шушы комлетларына кириб укыганы ул мәсҗид ишиндә санала. беренчедән, икенчедән бу sünнәт муаккада. эртә намазының 2 ракаат sünнәте, үйлә намазының 4 ракаат sünнәте һәм ахырыгы 2 ракаат sünнәте, шулай ук ахşam намазының һәм йестә намазларының 2 ракаат sünнәтләре sünнәт муаккада. ягъни һәр даим халык алдында күрсәтү Кем дә кем Алла Тәләне таныйм, ләкин пәйгамбәрне танымыйм дип бүлек шушы ике арадан балырга тирәде исә муттақан кафир булды бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүннәтен үтәмәгән кеше шафагатькә ия була алмас. Қиямат көнендә синең яныңа килеп бит әле. Мухаммед саллаллаһу алейһи ва сәлләм сине кулыңнан тотып Алла Тәләне каршына килеп басып, "Я Раббым, гынахсы күп, ләкин мин шафагат кылам." günahlarım kafu itindi temukka kırtma şu şunu Allah-u Teala'dan sorar biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bağırlık sünnetlerin tükel üterge deyiş bulabız. Şuna göre bu məsələdə de sak bulurga gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her daim bir namazları var. Bir daim kaldırmışa ütegen virtları var. Hani Sakhir Bukhari'de bulsun, Müslim'de bulsun, kursatıyla ul burlu bu namazlar tamamlanğanın bütün namazların tamamlanğanın şundan bilədir idik qışqırıb subhanallah və elhamdülillah və ve la ilaha illallah və allahu la havla və la quvvete aliyil azim deyib aytib şundan sonra təsbih qatıb nazır yıxdı bula <laughs> <Sessizlik> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Biz kim ümmetinden bulabız? Gaysenikinden mi? Musanıkından mı? Nuh ümmetinden bulabız mı? Biz bugünkü günde Allah-u Teala'nın bendeleri, kulları, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden hem onun sünnetin ihlastan kumulu bizde sakla barışılar. Şuna göre bu cikitlerge, bunda cikitlerge müracaat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sünnetin ütegen bulup, kul bu belki sünnet gayrı müekkede bulgan nerselerini vacip derecesine kütürüp, sünne müekkede bulganların çırıp kaldırıp yürüyemiz iken, Allah-u Teala da aşılanır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de kıyamet meydanında şefaat kılmaz bizge. Allah saklasın. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.